6 класстан? Kaçtan klası? Adımlarga atlap көрүүгө Минтимир Шаймиевни балалар колмап ала. Улаларынын неченчи сыйныфта нинди билгилерге окуу белән кызыксына? Якты, матур мәктәптә балаларга билим алуу өчен бүтүн мөмкинлекләр бар. Актлар залына үтәләр. Монда бүген мәктәптәге барлык мугаллимнәр хөрмәтенә концерт. Әлеге мәктәпләрнең идея авторы да, ачылышын башлап йөрүче дә Минтимир Шаймиев үзе. Хәзер республикада шундый 6 билим йорты эшли. Адымнар ясалды, алда югары үрләр көтә, ди дәүләт киңәшчесе. Кадерен белеп, укырга, укытырга кирәк, билим бирергә кирәк. Чөнки шунсыз киләчәктә уңышка ирешеп булмый. Бу адымнар дип атауның аның мәгънәсе бик зур. Монда туктап торып булмый. Алга таба адым ясарга кирәк. Әле ул адымнар булырга тиеш, ышанып, пысарга. Монда минем җитәм мин баскычына. Вакытында бәлкем алданрак та. Минтимир Шаймиев беренче укытучысы Хәдичә апаны да искә алды. Гомумән барлык укытучыларга да тирән ихтирамын җиткерде. Матур иттереп эшләргә язсын. Безнең рухыбызны, балаларны укытып, кеше итеп безнең якташлар сөйләшәләр инде. Кеше итәргә тырышырга кирәк дип уйлыйм. Хыял иде бер. Хыял иде. Казандагы адымнарда 3000 артык бала укый, аларга 200гә якын мугаллим билим бирә. Хәзер укытучылар алдында таләпләр көннән-көн артып тора. Ул адымнар мәктәбе һәм башка мәктәпне алырга алып әйтсәк тә, без балаларга шул менә инглиз телләрен өйрәтү методикалары буенча битимезнең сәлам эшләп киләем, сәлам сайтын эшкәрттеләр. Ул безгә бик зур ярдәмлек булып тора. Без шуларга нигезләнеп алып барабыз үзебезнең дәресләрне. Укытучының аның йөрәгендә, иманында, акылында һәр вакыт салынган яшьләргә киләчәк буыныбызга билим бирү, тәрбия бирү, булар һичшиксез укытучының һәр вакытта җанында, калбендә. Кисмендә көтәбез без, кисмендә эшләйбез. Görәбез иртәдән кичкә хәлле шушы мәктәптәбез. Соңгы 9 елда Казандагына да балалар саны 53% арта, ә укытучылар саны нибары 6%-ка. Мәктәпләрдә эшләү җиңел түгел хәзерге вакытта. Элек тә җиңел булмагандыр ул. Җиңел булмады инде ул. Хәзер тагын да катлаулырак, чөнки таләпләр арта, әтиәниләрнең таләпләре бик зур, балалар башка төрле, интернет заманы, глобальләштерү заманы. Укытучылар җитмәү проблемасы бар, әмма ләкин аны зур проблема итеп, дәресләр укытылмый дип әйтеп булмый. Укытучыларга каралган гомуми нагрузка дип әйтим инде, сәгать санын арттыру хисабына без аны хәл итәбез. Шуңа күрә бер теләк, яшьләрнең безгә килүен, аларның төпләнеп калуын, укытуын. Гөлназ Сайфетдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.